Республика икътисады коронавирус пандемиясы белән бәйле шикләүләрдән соң акрынлап торгызыла. Бу парламент тикшерүенә кертелгән 3 еллык бюджет проектыннан да ачык күренә. Муниципалитетларда ясалган башлангыч нәтиҗәләр күрсәткәнчә, үз сәнәгать зоналары булган районнар утышта. Мисал өчен, Актаныш агрегат заводы машина төзелеше өчен комплектация җиһазлары җитештерә. Предприятие өчен югары квалификацияле кадрларны кайда әзерлиләр? Бу хакта киләсе сюжетта. Заманча җиһазларда төгәллек белән детальләр ясыйлар. Менә бу контроль үлчәү аппараты автомат режимда эшли. Деталь укладывается, подводится датчик к исходной. Җитештерүне автоматлаштырылган системадан башка күз алдына да китереп булмый. Төгәл эшләүче датчикларны кулланабыз. Детальләр дә бик төгәл булырга тиеш. Әйе, монда төгәллек төп таләп. Заманча станокларда җитештерелә торган детальләр һәм запас частьләр машина төзелешенә билгеләнгән. Кронштейннар, рычаглар, тормоз колодкалары, тартмалар, стяжкалар барлыгы 50-дән артык деталь. Аларны Башкортстан, Урал, башка төбәкләр предприятиеләре сатып ала. Запас частьләрнең күбесе КАМАЗ өчен билгеләнгән. Актаныш агрегатлар заводы 2000 еллар башыннан бирле шундый режимда эшли. Авыл хуҗалыгы өчен бу өстәмә эш урыннары, шулай ук бюджетка керемнәр арта дигән сүз. Шунысы да мөһим. Җитештерү өчен кадрларны шунда ук җирле технология техникумында әзерлиләр. Хәзер әлеге ресурс үзәгендә булачак югары класслы һөнәр осталары, тракторчы, машинист, авыл хуҗалыгы машинистлары ремонтлаучы, электромонтер, хисапчы, ашсу остасы белгечлеген үзләштерә. Киләүче инженерларны да шунда әзерлиләр. Разработана программа совместно с технологическим колледжем Актаныша. Без технология киллияте белән берлектә укыту практик программаны әзерләдек. Киләүче инженерларны укытабыз. Алар киләчәктә безнең заводта эшләячәк. Уртача хезмәт хакы 30 000 сум. Җитештерүне арттырсак, эш хакы да артыр дип өметләнәбез. Район өчен бу бик тә мөһим. Заводта киләчәк үсешкә ышаналар. Якындагы 3 елга үз бизнес планнарын булдырганнар. Анда зур бурычлар куелган. Планируем к 2024 году увеличить объемы продаж, объемы производства, освоить дополнительно в районе 70 позиций номенклатуры и выйти на 1,5 миллиардный оборот. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.